Татар җәмәгатьчелеге күренекле рәссам Зөфәр Гыймаевны соңгы юлга озатты. Аңа 71 яшь иде. Хушлашу мәрәсеме Казан Нур мәчетендә узды. Татарстанның халык, Россиянең атказанган рәссамы, Бакый Урманчы һәм Габдулла Тукай премияләре лауреаты Зөфәр Гыймаев гомере буе халкыбызның талантлы шәхесләренең портретларын иҗат итте. Һәр шәхеснең эчке халәтен ачып бирә алырдай картиналар язды. Ул искиткеч талантлы, кешеләрне хөрмәт итә торган, артистларны хөрмәт итә иде ул. Шулкадәр ягымлы, җылы җанлы, җылы күңелле, акыллы, тыйнак. Мин мондый кешене әле очратканым юк. Ул, беләсезме, кояш кебек иде. Аңа карап, аны тыңлавы үзе бер рәхәтлек бирә иде күңелгә. Татарстан җитәкчелеге Россиянең атказанган рәссамы Зөфәр Гыймаевның вафатына бәйле кайгы уртаклашу белдерде. Кайгынамәне Рөстәм Миннеханов, Минтимер Шәймиев, Фәрит Мөхәммәтшин, Алексей Песошин, Әсхат Сәфаров, Васил Шәһрәзиев, Ирада Юпова, Илсур Метшин, Альберт Шаһабиев имзалады. Зөфәр Гыймаев хезмәт сөючән кешеләргә карата игелекле мөнәсәбәттә үз эшенә чиксез бирелгән булуы белән аерылып тора иде. Халык рәссамы талантлы кеше турындагы якты истәлек безнең йөрәкләрдә мәңгегә сакланыр диелгән кайгынамәдә.